Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Гомәр Бәширов сүзләренә Сара Садыйкова иҗат иткән әлеге гаҗәеп матур җыр, җидегән шишмә җырын без барыбыз да бик яхшы белә. Аны артистлар гына түгел, ага-бугадый халык табын янына җыелганда да җырлый. Гомумән, әлеге җыр инде бик күп еллар элек язылуына карамастан, бүген дә татар халкының яраткан җырларының берсе. Ә бүген бездә кунакта халкыбызның танылган күренекле композиторы Сара апа Садыйкованың кызы Әлфия апа Айдарская. Әлфия апа, исәнмесез? Исәнмесез. Исән-сау килеп җиттегезме? Әлфия апа, менә бүген без үзебезнең тапшыруыбызда Сара апаны искә алырбыз. Сара апаның ире, сезнең әтиегез Газиз абыйны да искә алырбыз. Ләкин сүзебезне иң башта без сезнең белән әйдәгез әле шушы көннәрдә булырга тиешле бик матур вакыйгалардан башлыйк. Сез Сара апа Садыйкованың концертларын оештыру, менә шуларны үткәрү мәшәкатьләре белән янып йөрисез. Менә безгә шулар хакында сөйләгез әле, кайчан булырга тиеш, ниндирәк концерт ул, анда кемнәр катнашачак? Ну, в основном biz тематический концертлар ясыйбыз, потому что юбилей 5 елдан 5 елга, әнкәйнең юбилее 5 елдан 5 елга гел Мәскәүдә уза, аннан соң Мәскәү программасы без Казанда повторять итәбез. Айдарскийның тоже 5 елдан 5 елга Мәскәүдә эшлибез концертларын, юбилейный. А монда тоже повторяем. Последний раз аның 115 еллыгын үткәрдек Казанда түгел, Зеленодольскида, анда музыкальный школада. Ул бит Айдар авылыннан. Әнкәйнең юбилее хәзер тиз түгел әле 21 елны була, 115 була. Шуңар күрә хәзер без тематический концертлар ясыйбыз. Ну, безнең үтте булай туган көннәне, 17 елны туган көннә булды, аннан презентация булды. Бибі Сарамыңнарының. Аннан концерт булды. Җиңү көненә 70 ел җиңү көненә булды. Тематический романтика романсы булды. Ondan soң менә шундый хәзер инде безнең актык концертыбыз быел була 8 сентябрьдә. Ул Казанда була язмы. Казанда була Дом актерлар йортында, тоже тематический Татарстан минем республикам. А быел 24 ноябрьдә Газиз Айдарскийның түгәрәк юбилейында, значит, 120 була, аны үткәрәбез Мәскәүдә, Асадуллаев йортында. Әлфия апа, Сара Садыйкованың җырлары һәр вакыт популяр булды. Ул еллар узуга карамастан, аны бүген дә яшьләр дә башкара, өлкән буында башкара. Сара апаның җырлары һәр вакытта да күңелгә ничектер кирип урнашкан, ул шунда утыра инде. Аны ишеткән сайын тыңлыйсы килә, аны тыңлаган сайын менә ничектер моңланасы килә. Концертта әлбәттә Сара апаның җырлары яңгыраячак. Артистлардан кемнәр катнашачак, кемнәр башкарачак? Быел актерлар йортында 8 сентябрьдә сәгать 5-тә рәхим итегез, вход свободный, билетлар сатмыйбыз. Нигә билетлар сатмыйсыз дигәчтен мин гел әйтәдерем, Сара Садыйкова не продажная. Шулай миннән бүтән сүрнәсе сорамыйлар. Ну, анда инде безнең в основном артистлар, яшьләр, ну, Зөһрә Сахабиева безнең белән гел кала инде пока. В основном, конечно, получается бездә эш буын җырчылар. Менә Зөһрәләр инде аның белән бергә иҗат иткән поколение. Бу концертта катнаша Искәндәрбек Тагиров та. Концертыбыз безнең тематический Татарстан минем республика булгач, ул, конечно, безнең инде Татарстан районнар. Районнар булгач, авыллар, шәһәрләр. Шуңар күрә без представляем 15 район и Казан.
Ну, бөтен районнарның җырларын җырлап бетереп булмый. Бик күп алар. Ну, 15 район мы представляем шушы концертта. Иң элек без ачып җибәрәбез шул Татарстан минем республика дигән җыр белән. Аны Искәндәр Бектагиров ачып җибәрә инде. Ул концертта безнең ике рәссам участвует. Берсе Рөстәм Гилфанов, яшьләрдән, хәзерге яшьләрдән. Берсе средний поколениедан Рөстәм Асаев, Айдар Габдинов. Яшьләрдән тагы филармониядә эшли Гөлнара Байназарова. Алар инде берничә концерт шулай торып гел без в основном шул состав белән. Ну, безнең 3нче ел инде катнашалар студентлар да, яшьләр. Әлфия апа, менә әйтеп үттек, яшьләр дә эш буен җырлый концертта дип бит. Яшьләрнең дә менә шушлай Сарапа көй язган җырларны яратып башкаруы ул бик күңелле күренеш. Без тамашачыларга әйдәгез менә шундый яшьләр башкаруындагы бер җырны тәкъдим итик, аннары соң сөйләшүебезне дәвам итәбез. Менә сез ничек уйлыйсыз? Сез бит инде аның кызы, сез гомерегез буе аның иҗаты белән яши торган кеше. Ни өчен Сарапа җырларын халык ярата? Ни өчен? Потому что, мне кажется, ул бит бер генә канат белән җырламыйлар, ике канат. Берсе көе, берсе сүзләре. Ул бик таләпчән иде сүзләргә. Любой сүзләргә җыр язмыйдыр. Ул үзе дә шигырьләр яза иде. Шуңар күрә ул сүзнең тәмен беләдер, аның баһасын беләдер, бөтен ягын разбиралась в этом деле, конечно. И мне кажется, что аңарга да в этом повезло. Аның вакытында, аның дәврендә шундый шагыйрьләр бар иде, язучылар. Уйлап карагыз әле. 110 шагыйрь, язучы, 15 әле татар, башкортлар да, татарлар да, 15 башкорт татар драматурглары да куйган спектакльләргә дә музыка язып, 18 спектакльгә. Миңа кажется, ул аның үзенең кешелек ягыннан да тоже шундый сыйфатлары. Миңа кажется, менә мин аңар әйтәм, хәзер әйтәм инде, язганда да, сөйләгәндә дә, син үзеңнең җырларыңа ошаган. Ну, җырларыңдан әйбәтрәк, потому шигырьләрдән дә бигрәк, понимаете, потому что шул Гомар абый Баширов әйтмешли, сүз белән ки шундый килешәдер, уже можно было подумать, что бу сүзләргә бүтән музыка юк, только менә бу гына. Шундый гына булырга тиеш. Шулай гына булырга тиеш дип, менә ничек дип әйтим. Аны настолько сложно аңлатырга,
Аны Йөрәк белән аңларга кирәк, әйме? йөрәк белән аңларга кирәк. Ул вакытта яшь шагыйрьләргә дә повезло. Ул шагыйрьләр яшьләр белән дә бик яратты эшләргә. Аннан соң олы язучылар белән, олы шагыйрьләр белән аның бик нык булды элемтәсе. Zatım gümüş kıyak, uçe kara taşlardan. Bakaklarda hemen birge kırdı kurt içinden, ütmede başlardan. Güzelim ak kanatım, ayak basınlarım. Barısın yine basasın, gerekin yakınlarım. Bahalasın Şimdi mağdur, billem tutmayım, billem sırlarım. Min senin bilen yerim uranda, min ayılmaya senin gözlerin. Parlasan minga, yılmaysan minga, sinderik mağdur, upada mağdur, bik mağdur dünya. Umutlar akşenin yolunsa, sağanan oğlum kişilerin. Sağınam özleri, yalakınlı yaşlığın İjat dostluğu hazır var mı yok mu? Ул вакытта бик ныгый ул иҗат достлыгы. Ничектер үзара аңлашу да көчле булгандыр бу, бит. Менә Нәби Дәүлиләр белән, Сибгат абыйлар белән, ул теге Самат Шакирлар белән, бөтенесе белән, менә кем Гомар абыйлар белән, һәммәсе белән бик дуслар иде. Менә сез әйтеп үттегез, яшь шагыйрьләр белән дә эшләде дип. Ул гомумән кеше белән аралашырга ярата иде. Бик аралашчан иде ише. Һәм аның бит менә шундый үзенең күңел хисләре турында язган бер шигыре дә бар, бит. Һәм сез ул шигырьне яттан беләм дигән идегез. Әйдәгез менә шул шигырьне үзегез сөйләп күрсәтегез әле. Бар кеше дә әле Сарапаның шигырьләр язганлыгын белми торгандыр. Сарапаның шигырен сезнең авыздан ишетәс килә. Ул Сәйит абый белән, режиссер белән урамда күрешкән дә иде, шул тойгылар калган иде, шул Казан турында инде. Шәһри Казаным дигән шигырь бар. Эй рәхәтле бу Казанда, үз шәһәрең, үз җирең, кая барма бар да таныш, син беләсең һәр җирен. Ул урамда барган чакта, килеп эшере танышаң, рәхәтләнеп сөйләшәбез, шатка ишетә тавышып. Трамвайларда, театрларда, урамнарда йөргәндә, туган халкым сәлам биреп, хөрмәт итә күргәндә. Рәхәт була очрасалар, танышларым, дусларым. Тотыш илдә шулай гөрләп яшәгән дусларым дигән шул шигыре бар. Бик матур шигырь. Әлфия апа, менә Сарапаның шушылай күңелендә бары тик ниндидер ак уйлар, ак хисләр белән яшәве һәм җырларның да менә шундый ниндидер самими булуы, ул мөгаен аның күңеле чиста булуы булгандыр. Аны бит халык юкка гына ак калфаклы сандугач дип атамады, әйме? Сандугач, татар сандугачы. В основном аның основной званиесе татар сандугачы.
Ана ул күптән алган 20-нче елларның башында Мәскәүгә килгәч укырга анда студентлар, алар эшлиләр дә җәйге каникулларында беренче тукмакларны татарларга, шәһәрләргә. Алар шунда бөтен Советский Союзны йөргәннәр инде. Потому что Мәскәү театры обслуживал инде бөтен татарларны. Шунда аңарга татар сандугачы дип исем кушканнар. Шуннан китте инде ул һәммәсе. В основном. Ну, Колфаклы сандугач дигән хәзер аның не бар? Фестиваль конкурсы. Быел аның тоже 10-нчы юбилейный фестиваль конкурс 2019 дигән быел октябрь айында үткәрәчәк. Ну, ак колфаклы, потому что колфак киеп йөргән инде ул. Аның менә үзисен чагында шул ак калфагын киеп, балалар, халык алдында чыгыш ясаган видеосы саклана. Кая йөрмәдер шул, потому что ул яратадыр шул колфакны. Үзе шигәдер даже. Әлфия апа, сез бит әле Сарапага багышланган китап чыгарга әзерләнә, шулай бит? Минем китап чыкты былтыр, урысча, правда. Аны мен назвала «Лава из звуков плотины прорвав», потому что ул алынган переводтан, Агафонов переводить иткәне, Илмира Шәрифуллинаның шигырын шулдан. Быел булай булды. Миндә бик күп җыелды газетлар, журналлар, материаллар, макалалар бик күп. 20-нчы гасыр, 21-нчы гасыр, менә бүгенге көнгә хәтле 8 сентябрьгә уже миңа китергә тиешләр шул китапларны татарча гына. Минем анда татарча да, урысча да материаллар бик күп. Алайса 8 сентябрьдә концерт вакытында әлеге китапны тәкъдим итеп тә булачак, әйеме? Мин аларны таратам просто. Әлфия апа, әйдәгез әтиегезне Газиз абый Айдарскийда искә төшерергә әле. Ул да бит татар сәнгатенә зур өлеш керткән кеше, үзе артист, үзе режиссер, гомумән татар театрын үстерүдә бик зур өлеш керткән кешеләрнең, шәхесләрнең берсе. Кызганыч, ул бик яшьли үлеп китә, ләкин аның менә шушы Сарапа тормышында да, татар дөньясында да уйнаган роле шактый зур. Гомумән, сез аны ничек хәтерлисез? Мин аны бик әз беләм. Потому что кичкенә вакытта миндә бабушкаларда, дедушкаларда, алар Мәскәүдә икесе дә. Мин бер-ике тапкыр мине алганнар Мәскәүгә кичкенә вакытта. Ну, в основном ул үлгәндә миңа 8 яшь тулды. Мине бер кеше дә, бер каяда, бер нинди мәктәпкә дә бирүче булмады. Мин шул арлы-бирле Мәскәүдә идем, 8 яшь октябрьдә Айдарский үлгәндә анда идем. Бер кайда укымыйм, мәктәпкә йөрмим. Әнкәй бик курыкты инде минем өчен. Аннан мине Кымызга, Уфага йөрдек һәркем. Шул Уфага киләбез, анда концертлар бирә инде. Шуннан мин Ленинградка китеп бардым. Анда балалар җыйдылар Уфада. Ну, Айдарский, мин анда Мәскәүгә килгәндә, аны бер-ике тапкыр менә күз алдыма китерә алам. Парк Горькийда, парк культуры отдыхыда, анда теге колесо бар бит. Шул колесода икәү утырып менеп киттек. Оста әнкәй тора инде булай итеп махат итеп. Менә шул моментлар эпизодически гына шулай күрдем. Ну, аны бик жәллим. Улыгая баргач, гел аны искә төшереп шулай итеп жәлләп, аны онытмыйдырым инде бердә. Ну, 1999 елны, аңарга 100 ел тулганда мин Айдар авылында аның 100 еллыгын үткәрдем. Аннан соң монда Дом актерда повторили. Аннан соң инде архивка утырдым. Архивта инде аның дневниклары белән танышып,
Өч телдә дневниклары, татарча, латинча, гарапча. Мин урысчасын укыйм, латинчасын одолевала, потому что бездә французский язык иде, латинский хәрефләр. Гарапча юк инде, белмим. Гарапча материаллар миңа недоступны булды. Но мин шулай укый, жылы утырам да, әйтәм, туктале, мин почему мин монда утырам? Жылы монда утырам. Юбилейларын үткәрим, концертын үткәрим, дип шулай итеп башланды инде ул бөтенесе. Шуннан 5 елга мин аны Мәскәүдә иттек. 11-нче елны Әнкәйнең 105 еллыгында аның мраморный мемориальный тактасы готовый булды. И мәскәүлеләр анда, значит, соединили шул такта кую торжествосы белән ниттек тә, аннан соң Әнкәйнең 105 еллык концертын үткәрдек. Шулай итеп аларны икесенә бергә. Айдарскийның китабын чыгардым. Газиз Айдарский дигән. Просто ике телдә булды инде ул, урысчада, татарчада анда материаллар. Үзем бик матур китап чыкты. Обычный простой копировальный центрда миңа эшләп бирделәр аны. Мин аны тараттым музейларга да, аннан соң Академия театрына, музейга да, директор да үзе сатып алды, шулай итеп тараттым. Аннан соң Айдарский ничек дип әйтим. Миңа анда Ленинградта укыганда 25 майда миңа 16 тулды. Аннан соң безне сугыш башлап Уфага җибәрделәр. Мин паспорт алганда Айдарский булдым. Үзем сама самостоятельно, беркем миңа бер нәрсә әйтмәде. Минем янымда берәү дә юк. Бернинди минем ниләрем юк. Теге метрикаларым ниләр, һәммәсе алар 5-6 Казанда, миндә бер нәрсә юк. Мин как-то так очень просто гына паспорт алдым. Фамилияң ничек дигәч, Айдарский дидем. Шулай итеп язып куйдылар. Кияүгә чыккачта да Айдарский булып калдым. Потому что театрда инде как Айдарский идем. Шулай итеп әткәйне мин күбрәк тә жәллидерим. Әнкәйне дә жәллидерим. Ну, ул инде күптәннән бирле халык белән шулай итеп Айдарскийны берәү дә белми. Әнкәй әйтәдер, минем азигымны оныттылар инде дип шулай итеп бик нитә. Аңа бит бер 34 яшь булган, ялгышмасам, бит ул 34 булды. Аларның 7 ел аралары иде. Ну, хәзер инде Айдарскийның музее булды. Бик тырыштык инде. Аннан соң 3 ел подряд йөрдем Зеленодольскийга. Главалары, меняться итеп главаларына да кирдем. Аның исемен бирделәр мәктәпкә. Анда Айдар авылында күреш мәктәбендә. Анда шулай итеп тырыштык инде. Хәзер инде менә тактасын да куйдылар. Инде хәзер ничек дип әйтим. Әнкәй исән сау булса, миннән довольный булыр иде инде, конечно. Ул бик нитте, переживал, что его все забыли, понимаешь. Ну, театр өчен, конечно, бик нитте. Үзенең китабын чыгарды ул театр турында. Аннан соң Мәскәүдә анда алар студентлар Муса Җәлилләр белән бергә дуслашып, бер-берсенә помогать итеп, Айдарский белән Муса абый бик ниләр иде, дуслар иде. Муса абый газетта эшлидер, янда ежедневный татар газеты чыгадыр, коммунист дигән, шулда эшлидер. Университетта укыйдыр. Басы тоже кечестә укыйды, театрда эшлиде. Муса абый художественный худсоветларда переводлар ясыйдыр, шулай итеп бер-берсенә. И әткәй үлеп киткәч, Муса абый аны, конечно, нитте. Похороны организовал он.
И мен Муса абыйны тоже бірінші көруіме 8 yaşımda шулай грузовикка утыртты да мені, бошымнан сипады да, яуып қойды ішті, улыбнулся. Шул, мен театрда ішлей башлағаш, 41-42 елларда оны предатель деп, оның фотографиясы газетта шыққаш, мен аны сразу таныдым, потому что көзлерінен таныдым. Менә шундай бала вақытта қалай екен шундай бір Айрым билгеләре бит. Какой-то момент моментально узнала я его. Шул Муса абыйны шунда үйгә кайткач әнкәгә әйтәм, я не верю, мен үзем татарча сөйләшә белмим әле, урысча гына. Мин анда киткәнче татарча гына, урысча белмидерим. Аннан кайткач наоборот, шулай торып кичкә татарча өйрәндем, үзем самостоятельно. Менә шулай әнкәй әйтә, тоже мине тоже ышанмыйм дип шулай торып. Алар бик дуслар иде. Гаилә дуслары иде, шунда йөриләр. Шулай Айдарский минем өчен минем шул мин чыгарган китапта анда урысча минем макала бар аның турында. Мин аның турында ул теге дневникларын укып, бөтен аның тормышын беләм инде хәзер. И самое главное, что ул татарлар арасында иң беренче режиссер высшее театральное образование алгач, 22 елны китте бит ул укырга ГИТИСка, 26 елды бетерде. Аны монда әле оперный режиссерлар да юк, аны монда чакырып алдылар Саняны куярга, потому что командировка, аны да әнкәйдене монда. Ну, әнкәй мескен премьераны җырлый алмады инде, конечно, из-за меня. Ну, бөтен от корки до корки бөтен операны эшләп бетерде дә. Аннан соң премьераны җырламады, аннан соң гына китте инде. Идән соң. Монда инде мин я виновата, конечно. Сезнең гаип нәрсәдә? Ну, була инде шулай. Ну, во всяком случае, аны минем хәзер чыга торган китаптан да 21 елдан 2019 елга хәтле 20 ел ахырның 21 елдан Фатих Амирхан сүзләре белән башлана. 21 елны ул бит бик мечталы учительница булырга педагогический техникумда. Шунда Султан абый аны, конечно, ерткән инде. Нигә Фатих Амирханга ине йырлаткан. Фатих абый аның тавышын шулай торып иткән инде, әйткән, сеңлем Сара, сиңа табигать шундай тавыш бергән, фәлән анда язган. Мотор тавыш булмаса да, учительница, может быть, син җырны ташлама дигән. Шуннан киткән инде ул. Әлфия апа, Сара апаның бит үзе җырлаган тавышы ул язмаларда саклана. Әйдә менә без бу минутларда тамашачыларыбызга шул Сара апаның үзе җырлаган бер җырдан үзекне тәкъдим итик. Гаҗәеп матур тавыш, гаҗәеп үзенә бер төрле менә шундый мин моңарчы да ишеткәнем бар иде аның җырлаганнарын, һәм менә бүгенге тапшыруыбызда Кабат Сара апаның үзе язган җырларны гына түгел, үзенең тавышын да ишетү, ул бик рәхәт инде. Бик зур рәхмәт сезгә, әтиегезнең дә, әниегезнең дә якты истәлеген саклап, шушы
көнгә кадәр аларның исемнәрен мәңгеләштерү өчен зур, гаҗәеп зур эшләр башкарасыз, Әлфия апа. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта танылган композиторыбыз Сара Садыкова һәм Газиз Айдарскийның кызы Әлфия Айдарская булды. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр.